Сәлем, май бәйрәмнәрен ничек үткәрдең? Сәлем гүзәл. Дәүләт таләп иткәнчә, үз изоляциядә әлбәттә. Бәйрәмнәр узып та китте, ял көннәре мөһим яңалыклар белән төгәлләнде. Аларны тизрәк ирештерик. Татарстанның төп җиде яңалыгы әзер. Игътибар белән тыңлагыз, дуслар. Иң төп һәм мөһим яңалык Путинның Россиялеләргә мөрәҗәгате булды. Аның мөрәҗәгатендә иң төп яңалык бүгеннән 12 майдан Россиядә COVID-19 дип аталган яңа коронавирус инфекциясе таралышы аркасында игълан ителгән эшләми торган тоташтан бирелгән ял көннәре төгәлләнде. Шул рәвешле Россиялеләр үзләре эшләгән предприятиеләрнең эшчәнлеге башланган очракта эшкә чыгачак. Эшчәнлекләре әле дә тукталып торучы оешмаларда хезмәткәрләр өчен хезмәт хакын түләү сакланачак. Май бәйрәмнәреннән соң тагын ниләр үзгәрде соң? Бергәләп билгеләп үтик. Россия гаиләләренә ярдәм чаралары күрсәтеләчәк. Бала карау өчен пособиенең минималь күләме 6751 сумга кадәр арта. Мохтаҗ гаиләләр июнь аенда ярты ел өчен алдан ук бер тапкыр, бер бала өчен бер юлы 33 мең сум күләмендә акча алачак. 1 июньнән 3-тән 15 яшькәчә һәр бала өчен бер тапкыр 10 мең сум күләмендә акча түләнәчәк. 3 яшькә кадәрге баласы булган гаиләләр исә май, июнь, июльдә 5 мең сум акча алачак. Хезмәткәрләр штатын апрель айы белән чагыштырганда 90%-ка саклап кала алган компанияләргә хезмәткәрләренә апрель һәм майда хезмәт хаклары түләү өчен субсидияләр биреләчәк. Президент кеше һәм урта бизнес өчен икенче квартал өчен булган барлык салымнар һәм иминiyat кертемнәрен түләттермичә гафу итәргә кушты. Үз мәшгуль гражданнар 2019 елда түләгән салымнарын кире кайтара алачак. Димәк, рәсми рәвештә үз мәшгуль статусына ия булган һәм һөнәри керемнәренә салым түләгән Россия гражданнары президент карары буенча 2019 елда дәүләткә түләгән салымнарын кире кайтарып ала алачак. Булардан кала үз мәшгуль гражданнар бер минималь хезмәт хакы күләмендәге салым капиталын да ала алачак. Социаль хезмәткәрләр өчен 15 апрельдән 15 июльгә кадәр махсус федераль түләү булдырыла. Социаль учреждениеләр хезмәткәрләре 60 мең сум күләмендәге 3 айлык өстәмә түләүгә ия булачак. Бүгеннән Татарстанда мәктәп укучыларының кабат укулары башланды, әмма дистанцион рәвештә. Республика Мәгариф министрлыгы хәбәр итүенчә, 1-дән 8-нче сыйныфка кадәр укулар 23 майда тәмамланачак. 9-нчы, 10-нчы һәм 11-нче сыйныфлар май ахырына кадәр укыячак, аннан соң алар имтиханнар тапшырачак. План буенча БДИ 8 июньнән башлана, әмма соңгы арада БДИ белән ТДИны уздырмаска, вузларга аттестатлар белән кабул итә башлауны сорый халык. Мәгариф министрлыгында студентларның имтиханнары турында әлегә берни әйтмиләр. Шуңа күрә дә барлык карарларны уку йортлары үзләре кабул итә. Мисал өчен КФУда дипломнар яклауны һәм дәүләт имтиханнарын онлайн тапшырачаклар. Ярый, укып бетердем әле, хәзер форточку ачып, халявы кил дип кычкырырга кирәкме? Якын киләчәктә Россиялеләр кунакларны аерым урнаштыручы санаторий-курорт учреждениеләр һәм отельләрдә ял итә алачак. Бу турыда туризм буенча федераль агентлык җитәкчесе Зарина Дагузова белдерде. Ул аңлатуынча, әлегә чикләрне ачу турында бернинди белдерүләр юк. Шуңа да чит илләрдә ял итүне планлаштыру иртәрәк әле. Ә без искәртеп куеп, Васильевский белән Ливадия шифаханәләре әлегә буш түгел. Шуңда көнне 9 майда безнең илдә генә түгел, башка дәүләтләрдә дә төп бәйрәмнән саналучы көнне билгеләп үттек. Быел ул билгеле сәбәпләр аркасында инде күнегелгән форматта узмады. Казанда, Мәскәүдәге кебек үк, шулай ук илнең башка эре шәһәрләрендә парад һавада гына үткәрелде. Республиканың эре шәһәрләрендә исә алдан рөхсәт алып, тарихи техника автоколонналары йөреше узды. Татарстан башкаласының Җиңү паркында Совет солдатына яңа һәйкәл ачтылар. Ә без исегезгә төшерәбез. Бу көн нацистларны җиңү көне генә түгел, дәһшәтле сугыш еллары ачысын тотыганнарны искә алу көнедә. 10 майда Татарстан хөкүмәте коронавирус белән көрәшүгә кагылышлы карарга үзгәрешләр кертте. Димәк, кибетләр һәм җәмәгать урыннарында медицина битлекләре һәм резин перчаткаларсыз булу тыела. Балалар һәм спорт мәйданчыкларында булу да рөхсәт ителми. Уннан артык кеше катнашындагы язылышу тантаналарын оештыру тыела. Регуляр транспорт маршрутлардан кала муниципаль ара пассажир һәм йөк ташулар тыела. Соңрак билгеле булганча, бүгеннән эш бирүчедән белешмә алуда СМС пропусклары булдыру да кирәк булмаячак. Һәм чыгарылышыбыз ахырында атнаның традицион видеосы. Яраткан караучыларыбыз сезгә безнең 9 май көнне төшерелгән видеороликны карарга тәкъдим итәбез. Анда безнең камералар хәрби тарихи техника йөрешен төшерде.
Татарстанда булган республиканы гөрләткән төп яңалыклар шушылар иде. Хәзер без киләсе очрашуларга кадәр генә саубуллашабыз. Үзегезне саклагыз, дуслар.